Өфілі арт құрылтай халығара бірінші мәдениет форумы эшләй хаумығығыз. Башқұртстан Юлдаш телеканалының күсмә студия һеҙҙе Торатау конгресс холлынан сәлемләй. Һәм мин Лур ихласлыҡман студия ботҡунағымен таныштырам. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапхана директоры Юлдаш Ураксын. Юлдаш Зинурович, хаумығыз. Хаумығыз. Шулай итеп, бүгенге сара ул халығара мәдәниәт форумы беренсе. Шулай бит һәм бында республиканың барлык мәдәни оешмалары йыйылган ине. Был дөйем пленар ултырышта нинди мәсьәләләр каралды? Шулай, бына искитмәлек матур сарау килде бит инде безнең ошо көндәрдә Өфө калаһында үтә. Был сара арт корылтайы исемле шул беренчегә үтә һәм без барыбызда өмет итәбез ошондай сара безнең мәдәниятте яңа дәрәҗәгә күтәрергә бик зур өлеш индерә дип. Бында инде киң караганда мәдәнияттың бөтә хәл торышы дип әйтергә мөмкин. Хәл торышына арналган эшләр карала, һораулар. Шуны әйтеп китәргә кирәк. Бына республикабызда гомумән һәм дә ошо арткыруда ошо сара секторында да китапханаларга бик зур игътибар бирелә. Бына пленар йылыш вакытында Ольга Ярилова бүтәндә тантаналы Карайыдел районының модель библиотеканың асуын күрә алдык. Ул туры эфирда ошо сара үтте. Безнең республика гомумән заместитель министра культуры Российской Федерации Ольга Ярилова шуны әйтеп китте. Безнең республика китапханаларның һаны буенча Рәсәйдә беренче урында тора. Мобиль китапханаларда йөри, авылдар буйлап. Сынапта китапхана заманга яраклаша, әмма укусы бармы? Укусы киләме китапханаларга? Ошо цифровой культура бит инде ул бик киң күргә була. Бу бер яктан китапка гомумән укуга укучыларды нисектер өндәргә тиеш. Ошоның иң беренче максаты һанлы эрала яшәгәт без һанлы заманда. Ул бер яктан электрон китапханаларды арттыру, күсәйтү һәм аның мәгълүматын киңәйтү. Икенче яктан иң беренче укучылар бит инде кем бала сакта укыган, ул алар үсә килә китапханага барбер якты караш менән укыйлар бит инде. Шуның өчен иң беренче максат бала сактан укуга өйрәтү. Тимәк, бу яһәттән мәктәптәр менән бергә эшләргә тиешегез. Мәктәптәр менән бергә әлбиттә, вуздар менән дә бергә эшләбез. Мин шуны әйтергә әйтәм, ниндәй яңалыктар, новшестволар, технологик яңалыктар кертергә кирәк. Бuna мәсәлән, ошо сара секторында безнең китапханалар күргәзмәһе эшләй. Бunda безнең информацион панель, VR, күзлектәр, акыллы китап дигән, умная книга дигән виртуаль китаптар бunda безнең представлены. Ошо безнең күргәзмәләр. Ошо бүтән нәмәләр алар балаларга нисектер китапка кызыксындыру тудырырга максаты. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, быел республиканың төп китапханаһы үзенең зур юбилеен билдерә. Шулай бит, бына ошо юбилей айканлы төп китапханабызда нинди үзгәрештәр булды? Шулай, быел безнең Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапханабыз 185 еллыгын тантаналы итеп үткәрде бит инде. Ошо юбилейга арналган безнең фәнни практик конференция үтте. Һәм дә бу фәнни практик конференциясында без инде нисек алга барырга, ниндәй эште башкарырга, шундай һорауларда карап үттек. Был майдансыкта китапханаларга кагылышлы ниндидер мәсьәләләр, ниндидер проблемалар күтәрелдеме?
Әлбәттә, ошо бүгенге сарала китапханаларга арналган берничә площадкалар эшләй. Бuna бүгенге сара турында әйткәндә, тагы әле безнең төштән соң тагы бер очрашу. Ул Андрей Дроздов, безнең Мәскәүдә кунагы. Ул безнең нисек социаль селтәрдә китапханаларда нисек бергә эшләтергә, ягъни TikTok һәм китапхана уларны нисек килештерергә дип әйтергә мөмкин. Нисек килештерергә һәм дә нисек киң мәгълүмат бирергә ошо областьта. Файдалы булыр. Шул темага дискуссия әле көтелә. Әле республика китапханалары был социаль селтәрдә нисек эшләй, әүдемме? Әүдем эш башкарылды. Безнең ошо киң таралган Instagram, ВКонтакте, Facebook һәм башкалар социаль сетьләрдә һәр берендә безнең бер бит асылып, ул да алып барыла. Сайттан башка инде. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сынапта бүгенге майдансыктардагы шундай дискуссиялар, диспуттар мәдәният оешмаларының артабанғы үсешенә булышлык итеп дигән ышанычта бар. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең Башкортстан Юлдаш телеканалының күсмә телестудияһында Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхана директоры Юлдаш Ураксын булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Сау булыгыз. Өфөлә арт курултай халыкара беренче мәдәният форумы үз эшен дәвам итә һәм мин зур ихласлыкман студиябызның киләһе кунагын сезгә таныштырам. Республика халык иҗады үзәге директоры, фольклориада оештыру буенча дирекциянең башкарма директоры Артур Алибаков. Артур Айдарович, шулай итеп бүген монда күп мәдәни оешма җитәкчеләре һәм вәкилләре йыелган. Фольклориада мугаенда төп мәсьәләләрнең бере булып торалар бүгенге кәңәшмәнең форумда. Бүгенге көндә барагыда белүгез сәбәпле фольклориадага 50 көн калу сәбәбеннән һәм ул ошо 50 ханы ул бер символикага әверелде, чөнки без былтыр фольклориада барышында планлаштыргайнык СИОФ оешмаһының 50 еллык юбилейын үткәрергә. Кызган каршы пандемия менән булган проблемалар сәбәпле без ул байрамды оештыра алмадык. Шуңа мына арт курултай да ошо байрамга хас булып тора һәм мына сын күңелдән рәхмәт әйтәм. Безнең халыкара оешма СИОФ оешмаһының президенты килгәндә Филипп Басанга һәм аның урынбасары фольклориада комитеты рәисе Мексикадан Алехандро Камачо безгә килде һәм мына ошо арт курултай ситтәрендә без бүген Совет оешмаһының комитетының кәңәшмәһен үткәрәсәк. Безгә төрле илдәрдән фольклориада гына түгел, гомумән ошо СИОФ оешмаһының аккредитациясын үткән илдәр безнең бүген кәңәшмәләрдә катнашасаклар. Һәм тагы әйтеп үтәрмен, бүген без республика форумы итеп алдан планлаштыргайнык. Ул бүгенге көндә исеммәгәнәһендә Рәсәй уровеньла түгел, халыкара булып китте. Сын күңелдән рәхмәтлемен минем коллегаларыма, Урал һәм Волга буе федераль округтардан 16 кунак килде. Минем коллегаларым, урындагы халык иҗаты үзәкләре директорлары һәм җитәкчеләре, улар менән бүген ошо арт курултай форумы сиктәрендә без кәңәшмә килешү төзүдек. Һәм мына ул әйтмәс инем, элек без икенче төрле эшләрнек, я булма хүлпәнрәк эшләрнек, без алар һәр вакытта ла тыгыз бәйләнештәбез. Әмма ләкин мына ошо килешүләрдә безнең бик яхшы безгә алга әйтәүсе пунктлар бар һәм без мына ошо арт курултайдан соң артабанда тагы ла яхшырак эшләйсәк бергә. Бу килешүдә белүебезчә башкорт мәдәни үзәкләре эшләгән төбәкләрдә шулай бит. Максаты нимәләр? Беләгезме, без урындагы курултайлар менән эшләйбез һәм мына кайһы бер регионнар менән ошо төрле мастер-класстар менән бәйле булган, я булмаһа урындагы үткән башкорт халкының мәдәни сараларын үткәрүдә без урындагы халык иҗады үзәкләре менән нык көчле эшләмәйник. Һәм мына без ошо форумнан файдаланып алдан ук сөйләшеп куйган идек һәм мына без ошо хәзер киләчәктә байрамдарыбызды һәм шул ук мастер-класстарды, шул ук мәдәни байрамдарыбызды безнең урындагы, я булмаһа мына бүген әйтеп үтергә Ханты-Мансийск автоном округы менән битендә, Пермь өлкәһе менән, Силәбе өлкәһе менән безнең килешү төзелде. Без урындагы халык иҗады үзәкләре менән бердәм
эшләйсәк. Шуңа күрә Әлбәттә, урындагы милләттәшләребез, улар төбәк тамырлары менән тарихи туган ердәрендә яшәй. Уларның үз йолалары, үз байрамнары дип әйтергә мөмкин. Урындагы безнең милләттәшләребезгә менә ашы урындагы халык иҗаты үзәкләре уларга да ярдәм итәсәк. Башкортстанның күп кенә мәдәни оешмалары башка төбәкләргә өлгө булырлык. Шулай бит безнең ниндидер эш пландарын башка төбәкләргә өлгө итеп куеп өйрәнерлек шундай мисалдар, өлгеләр бар. Шулай бит. Бүген генә менә Радиф Фарит улы безнең үзебезнең министрыбыз да әйтеп үтте, күп кенә безнең башлангыч проектларыбыз бүген көндә бөтә Россия буенча үтеп бара. Бүген дә менә теге земский доктор кебек безгә тәкъдим ителгән программаны Радиф Фарит улы әйтте бит. Шуңа күрә Оҙаҡламай, минең уйлауымса, Россия Федерацияһында ла ундай программа буласаҡ. Һәм әйтеп үтергә кәрәк, фольклорияда ул юҡҡа ғына Башҡортостандан мithal булмаған. Ундай Тамара Валентиновна Пуртова әйтмешләй, ундай беҙҙең региондарыбыҙ күп. Әммә ләкин иҫәпкә алырға кәрәк, беҙҙең Башҡортостанда иң күп клубтар һәм бөгөнгө көндә үҙешмәкәр коллективтар иң күбе Рәсәйҙә. Беҙҙең республикала 15 меңдән ашыу үҙешмәкәр коллективтар бар. Шуларҙың 2 меңенән ашыу беҙҙең халыҡ, йә булмаһа образцовый тигән халыҡ исемгә лайыҡлы. Һәм менә беҙ шул яҡман ныҡ горурланабыҙ һәм менә әйтергә була, беҙҙең республика ныҡ мәҙәни республика. Шуға күрә фольклорияда үҙәге булып беренсе тапҡыр Рәсәйҙә ул Өфө һәм Башҡортостан һайланғандай. Бөгөнгө форумда тағы ниндәй айырым майҙансыҡтар эшләй, ниндәй тематика буйынса? Беҙҙең тематика буйынса бөгөн матди булмаған мираҫ проблемаларын асыҡлау һәм артабан да уны нисек һаҡлап алыуға форсайт сессия бағышлана. Минең коллегаларым һәм беҙҙең урындағы республикала булған эксперттар ҡатнашасаҡтар. Бик ҡыҙыҡлы әңгәмә буласаҡ. Һәм мына Алла бойорһа, беҙ үҙебеҙҙең опытта һәм беҙгә килгән ҡунаҡтарыбыҙ, минең коллегаларым үҙенең регионда ошо эште башҡарыу буйынса опыты менән, беҙҙең менән тәжрибә менән беҙҙең менән бүлешәсәк. Ысынлапта республикала ҡабул ителгән закон, ул Рәсәй төбәктәрендә беренселәрҙән булып ҡабул ителде, шулай бит. Бик һирәк региондар был закон менән законлылар дип әйтәйек инде. Менә шул уҡ Ханты-Манси автоном округы беҙҙән алдараҡ ҡабул итте. Шуға күрә менә ошо форсат сессиялла беҙҙең Ханты-Мансийскиҙан ҡунаҡтар беҙгә үҙенең сығышын тәҡдим итәсәктәр. Һәм тәжрибә уртаҡлашыу булыр шулай мәҙәни оешмалар араһында. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп Башҡортостан Юлдаш телеканалының Торатау конгресс холлында эшләгән күсмә телевизион студияһында Республика халыҡ ижады үҙәгенең генераль директоры, фольклориаданы ойоштороу буйынса дирекцияның башҡарма директоры Артур Алибаков булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.